Очрашуга кайтучыларны Баланлы авыл җирлеге башлыгы вазифаларын башкаручы Илгизә Гыйльфанова сәламләде. Бу якташлар очрашуы шушы авылда булган менә шишмә төзетү проблемалары бар. Менә шуларны хәл итү максатыннан шушы авыл җирлеген авылда булган истәлекле урыннарны торгызу, менә шул максаттан үзе бер очрашу, күрешү. Баланлы мәктәбе директоры Фатих Сафин авыл тарихын өйрәнә. Баланлы авылы үзенең исеме белән шушы үзебезнең тирәдә үскән бик күп күләмдә үскән балан агачларына бәйле. Шушы балан агачлары белән әллә кайдан күренеп торган үзенең кып-кызыл булып балан өлгергән вакытларда читтән килүчеләр бик кызыгып килә торган булганнар. Баланлыга барам дип, баланга барам дип. Шуннан безнең авылга Баланлы дигән исем бирегеп калгандыр дип уйлыйм. 90-нчы елларда Баланлыда күтәрелеш күзәтелә. Авыл совхозына күпләп техника кайта, газ трубалары, төзелеш материаллары ташыла. Йортлар салына, өр-яңа урам барлыкка килә. Мал тораклары мал белән тула. Басулар игелә, мул уңыш алына. Перспективасы саналган авыл җанланып китә, аңа яңа сулыш бирелә. Шушы эшләрнең башында торучы 1990 елда совхоз директоры итеп билгеләнгән Мөдәррис Имаевка авыл халкы әле бүген дә рәхмәтле. Собрание булды, собраниедә яңа совхоз турында әйттеләр инде җитәкчеләр, район җитәкчеләре. Шул вакыттан 97 елда апрельгә кадәр мин монда директор булып эшләдем. Баланлы төп гомуми белем бирү мәктәбе үз эченә культура йортын, балалар бакчасын, җирле үзидарәне, китапханәне сыйдыра. Бинада тормыш кайнап тора. Якташлар очрашуда шунда узды. Мин Баланлы авылына, Азнакай районы Бурал авылына кунакка килдем. Бүген Баланлыда бик зур мотор чара көтелә, авылдашлар очраша. Без дә кунакка чакыру сәбәпле аларны котларга бәйрәмнәрен күреп, алардан ниндидер яңалык алып китәргә, яңалыклар, үзгәрешләр күргә дип килеп киттек. Мондый чаралар туган җирнең тарихын белү һәм онытмау, туган яктан читтә яшәүче якташларны барлау, берләштерү өчен кирәк. Түбән Камага 1984 елда армиянан кайткачтан чыгып киткән идек. Шунда яшәдек. Бик дәртләнеп, җитеп килдек, конечно. Очрашуга бик шат. Моны оештыручыларга вообще сүз әйтеп бетерә торган түгел. Очрашуга республиканың район шәһәрләреннән, хәтта чит илләр, Казакстан, Израильдән кайтучылар да бар иде. Ләйсән Сабирова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.